Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров. Язның беренче көне алып килгән яңалыклар турында киләсе ярты сәгатьтә. Бүген мәгариф системасында эшләүче хезмәткәрләргә фатир ачкычлары тапшырдылар. Мәртәбәле хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Әлбәттә без гел безнең укучыларыбызны искә алабыз. Бүген аларның шатлыкларын Рәис Рөстәм Миннеханов та уртаклашты. Тантаналы шарадан Чулпан Касымова. Хайваннар дөньясын саклау, кызыл китапны яңадан нәшер итү. Бу хакта бүген биоресурслар буенча дәүләт комитетында сөйләштеләр. Любое нарушение соттарга була только постоянно рейдлен. Төп мәсьәләләр турында Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Татарлар белән тыгыз бәйләнештә булган казах язучысы. Мухтар Авызов иҗатында беренче чиратта әхлакый бөтенлек темасы алга куела. Казанда танылган казах язучысы Мухтар Авызовның татар теленә тәрҗемә ителгән әсәрләре тупланган китап тәкъдим ителде. Ул кайсы татар язучыларын үз мөгаллимнәре дип санаган? Безнең репортажда. Язның беренче көнендә Казанның 255 гаиләсе яңа фатирлы булды. Хуҗаларга ачкычларны үзенең туган көнендә Рөстәм Миннеханов тапшырды һәм аларга бүләк ясады. Күп катлы йортны социаль ипотека программасы буенча М14 торак комплексында төзегәннәр. Алексей Казымбеков исемендәге урамда 70 фатирга мөгаллимнәр һәм тәрбиячеләр күченде. Бу хактагы карарны йорт төзелгән вакытта ук республика рәисе кабул иткән булган, чөнки 2023 ел Россиядә укытучылар һәм остазлар елы дип игълан ителде. Бәхетле гаиләләр шатлыгын Чулпан Касымова уртаклашты. Балалары да матур, үзләре дә тырыш дип мактый Рөстәм Миннеханов Шәкуровлар гаиләсен. Ул бүген аларны яңа фатирлы булулары белән котлый. Шәкуровлар гаиләсе моңарчы бер бүлмәле фатирда яшәгән, икенче балалары тугач торакларын зурайтырга уйлыйлар. Хуҗабикә башлангыч сыйныф укытучысы. Үзара киңәшләшкәннән соң социаль ипотека буенча чиратка басканнар. Бер елдан яңа фатирлы да булалар. 86 квадрат метрлы якты өйдә балаларга да үзләренә дә аерым бүлмәләр бар. Бүген безнең ике шатлыклы вакыйга бер көнгә туры килгән көн. Бүген хөрмәтле рәисебез Рөстәм Миннеханов Нургалиевичның туган көнедә безнең йорт алу тантанасы да бергә туры килделәр. Без моңа иксез-чиксез бик тә шатбыз. Килеп кергәчтән без инде чыннан да шок каттык, чыннан да зур, якты, чиста, бөтен уңайлыклары булган квартира, һәм инде без бик гаиләбез белән шат инде. Бүген М14 торак комплексында 255 гаилә яңа фатирлы булды. 70 яңа торакта мәгариф өлкәсендә эшләүчеләр яшәячәк. Аларны Рөстәм Миннеханов сәламләде. Мәртәбәле хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Әлбәттә без гел безнең укучыларыбызны искә алабыз. Ну и сегодня вот прекрасный повод: 70 квартир для наших учителей, для воспитателей будет представлено в этом прекрасном микрорайоне. Рөстәм Миннеханов укытучыларга тагын бер зур бүләк әзерләгән. 12 000 ноутбук алу өчен министр Илсур Хадиуллинга сертификат тапшырды. Укытучылар яңадан ноутбук алалар, димәк, яңартыла, эш урыннары яхшыртыла, тизлеге дә арта, интернетта тизрәк эшли башлый. Укытучы өчен, мәгариф системасында эшләүче кешеләр өчен шартлар тудыру ул безнең бурыч һәм аның өчен дә без эшлибез. Укытучылар Рөстәм Миннехановка зур рәхмәт әйтеп, туган көне белән котладылар. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, бүгенге матур бәйрәм туган көнегез белән чын күңелдән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. М14 торак комплексының 45 гектар җире бар. Киләчәктә монда 14 меңләп кеше яшәячәк. Быел республикада социаль ипотека программасы буенча 160 000 квадрат метр торак кулланышка тапшырылачак. Бу якынча 3 000 фатир дигән сүз. М14 торак комплексында тиздән тагын бер йорт кулланышка тапшырылачак. Ул инде төзелеп беткән Салават күперендә 5 йорт төзелергә тиеш. Чулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Біз алдағы репортажда айтып озғанша бүгін Татарстан рәисінің туған күні Рүстем Миңнехановқа 66 яш толды. Ол Татарстан белән 2010 елдан жетекчелек итә. Аның башлангычында республика үсеше халыкның яшәү шартларын яхшырту өчен дистәләгән программалар гамәлгә ашырыла. Рүстем Миңнеханов Россия Ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме, шулай ук Россия Дәүләт Советының төзелеш буенча комиссиясе рәисе дә әле. Бүген ул көн дәвамында котлаулар кабул итә. Аларның иң иҗади һәм хистәләре турында Гөлназ Сайфетдинова. Рүстем Миңнехановның туган көненә менә шундый үзенчәлекле котлау. Миллениум күперендәге М хәрефендә Миңнеханов үзе сәламли. Бу социаль челтәрдә бүген иң күп каралган видеоларның берсе. Рустам Нургалиевич, мой старший брат, всегда поддерживает меня и наш регион, где бы он ни был. Чечня башлыгы Рамзан Кадыров Рүстем Миңнехановны беренчеләрдән булып котлый. Аны иң уңышлы һәм тәҗрибәле җитәкчеләрнең берсе ди. Һөнәри осталыгы, кешелеклелек сыйфатлары өчен Татарстан рәисен Россиядә һәм дөньяда хөрмәт итүләрен ассызыклый. Яшел Үзәннең музыка театры котлавында Рүстем Миңнеханов шәхесен югары бәяләп сезнең белән бар да мөмкин дип җырлап бирәләр. Без беләбез бар да мөмкин сезнең белән. Ялый алмас биеклекләр югын мин беләм. Асырларга җитәрлек сезнең хезмәтегез. Бар да мөмкин бары тик бары сезнең белән. Минзәләдән дә музыкаль котлау юллыйлар. Социаль челтәрләрдә республика рәисенә сәламәтлек уңышлар алга баруын теләп күп тәбрикләүләр килә. Рүстем Миңнеханов җылы сүзләр өчен рәхмәтен җиткерә. Кадерле дуслар, чын күңелдән котлауларыгыз өчен зур рәхмәт. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык телим. Республикабыз гөрләп алга таба барсын. Рәхмәт сезгә. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Бүген меңләгән язылучылар белән бер рәттән без дә Рүстем Нургалиевичны туган көне белән котлыйбыз. Озын гомер, ныклы сәламәтлек һәм һәр башлангычында уңышлар телибез. Рүстем Миңнехановны туган көне белән котларга ике дин әһеле Татарстан мөфтие Камил Самигуллин белән митрополит Кирилл да килде. Камил хәзрәт мөселманнарның диния нәзарәте эшчәнлегенә ярдәме өчен рәхмәт белдереп, республика рәисенә зур бүләк, беренче дәрәҗәдәге мәрҗәни орденын тапшырды. Митрополит Кирилл исә Рүстем Миңнехановка шомаил бүләк итте. Ул республикада дин һәм халыкларның гореф-гадәтләренең саклануы өчен рәхмәт әйтте. Руханилар белән очрашуда диннәр арасындагы мөнәсәбәт һәм башка мөһим мәсьәләләр турында сөйләштеләр. Казанның Салават күпере микрорайонында һава чисталыгын тикшерүче станция эшли башлады. Аны монда яшәүчеләр сосы искә зарланганнан соң экология министрлыгы урнаштырган. Узган ел халыктан шундый 200 мөрәҗәгать килгән. Безнең бу проблема турында үз тапшыруларыбызда сөйләгән идек инде. Хәзер Салават күперендәге һава үрнәген алу өчен белгечләр чакыртырга кирәкми. Станция тәүлек әйләнәсе эшли. Һаваның чисталыгын онлайн төстә күзәтеп тору мөмкинлеге бирә. Зыянлы матдәләр күләме артып китсә, бу мәгълүматны Росприроднадзорның Иделкама төбәкара идарәсенә юллыйлар. Һава үрнәге һәр 20 секунд саен алына, 20 минут эчендәге уртача күрсәткечне теркилә. Бу станция безнең азотный группаны тикшерә, оксид, диоксид азоты, тагын аммиак, тагын инде серный группа, диоксид серый, сероводород. Исегезгә төшерәбез, Салават күпере микрорайонында уздырылган тикшерүләр химический полигоны эшендә кимчелекләр булуын күрсәткән иде. Ул ПЖКХ идарәче оешмасына карый. Бер айлык предприятиегә җитешсезлекләрне төзәтергә кушылган иде. Шушы вакыт эчендә нинди дә булса чара күрелгәнме? Полигонда исне бетерү өстендә эшләнә торган мероприятияларның эффектын белү өчен ПЖКХ тарафыннан лаборатория ялланды. Специалистлары тарафыннан полигон кырыенда һава үрнәкләре алыначак һәм анда инде зыянлы матдәләрнең күпме күләмдә булуын алар үзләре анализ итәчәкләр.
Татарстанда тұрак йортларына тимер каркаслы итеп төзи башларга ниятлиләр. Бу хакта бүген республиканың төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгы оештырган конференциядә хәбәр иттеләр. Анда төзелеш оешмалары һәм тимер җитештерүчеләр катнашты. Республика төзүчеләре елдан-ел рекордлык күрсәткечкә ирешә. Якынча 3 миллион квадрат метр торак сафка бастыралар. Тимер каркаслар бездә күпчелекне тәшкил иткән панель һәм кирпеч йортларда кулланылмый. Моңарча алар күбесенчә сәнәгать корылмалары төзелешендә файдаланылган. Тик былтыр Россиягә карата санкцияләр кертелгәннән соң чит илләргә сатыла торган тимер күләме кимегән. Шуңа аны хәзер үзебезнең икътисадта куллану юлларын эзлиләр. Тиз төзелүе андый бар фактлар төштерсендә бар. Ул без заводта эшләнә торган ул колонналар, игелләр, яннан соң шул каркасны җыеп теге, аннан соң килеп чыганда тышкы стеналарын металлдан бар тегүчесе теге пожарный безопасность буенча. Минем уйлавымча, ул технология барыбер кулланырга тиеш. Малайтажный йортларда бер 10 этажлы йортларга аның битеге алга китеше бар. Николай первый, так сказать, утвердил проект, первый. Тәүге тимер конструкцияләрне Николай беренче заманында ук файдалана башлаганнар. Россиядә бу алым күптәнге. Мәскәү, Екатеринбург, Новосибирск шәһәрләрендә аны кулланып салынган торак йортлар бар. Башка төзелеш оешмалары бу технологияне калыпка салып, аннан даими төстә файдалансын иде. Надо это систематизировать, так сказать, сделать стандартное проектное решение, их запустить через девелоперские компании, чем мы сейчас и занимаемся. Совет чорында да тимер каркаслы йортларны күпләп төзү нияте булган, әмма бу материал күпләп оборона тармагына киткән. Хәзер металл комбинатлары тимерне артыгы белән чыгара. Күп катлы йортларны әлеге материал каркасларыннан ясый башласалар, илдә елына миллионлаган тонна тимер җитештерү мөмкинлеге бар. Аңардан 100 катлы йортларда төзеп була. Москва-Ситидагы бийек өйләрнең икесе нәкъ менә шундый юл белән төзелгән ди белгечләр. У нас непосредственно металлургический комбинат. Безнең металлургия комбинаты елына 11-12 миллион тонна кырыш җитештерә. Аны төрле тармакта юл хуҗалыгында, складлар төзелешендә файдалана идек. Торак салганда да куллана башласак, әлеге технология Япониядагы кебек төзелеш базарының зур өлешен алачак. И надеемся, что сможет эта технология занять существенную долю рынка. Татарстанда пужы һәм кыр кәҗәләре арта, ә менә кыр куяны, кыр тавыгы акрын үрчи. Кайбер районнарда бу җәнлекләр һәм кошкортлар югалыр дәрәҗәгә җитә язган. Республика урманнары, сулыклары, болын кырларындагы тереклекне саклау турында бүген Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитеты коллегиясендә сөйләштеләр. 2025 елда Кызыл китапны яңадан нәшер итәчәкләр. Үзгәрешләр шактый булачак диләр. Чөнки соңгы елларда яңа үсемлекләр очрый башлаган. Браконьерлар табигатькә нинди зыян сала, аларны тоткарлау нигә озакка сузыла, кадрлар кытлыгы һәм башка кыенлыклар турында Фәрүзә Мәҗитова. В основе любых общественных отношений всегда лежали контакты человека с природой. Экранда табигать залда аны саклаучылар. Коллегиядә урман сулыклардагы тереклек һәм андагы үзгәрешләр турында сөйләшәләр. Бүген Татарстанда 193 махсус саклана торган территория бар. Закон буенча анда хуҗалык алып бару төзелеш тыела. Шуңа да карамастан бу тыелыкларда йортлар төзелә тора. Такие нарушения были в Новоишском, Зеленодольском, Актанышских районах. Лойыш, Октаныш, Яшелүзән районнарында шундый очраклар ачыкланды. Без кисәттек, хәзер бу тыелыкларда йортларны суд аша сүттерәчәкбез. Район җитәкчеләренә мөрәҗәгать итәм, тыелыклардан халыкка төзелеш өчен җир бүлеп бирмәгез. Моңа премьер-министрның беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин да игътибар итте. Обращаю внимание муниципалитетов. Муниципаль берәмлекләрнең игътибарын җәлеп итәсем килә. Махсус саклана торган территориялардан җир кишәрлекләре бүлеп бирүне туктатырга вакыт. Татарстанда 6 миллион гектар аучылык җирләре бар. 81 төрдәге кошкорт хайванга сунарчылык рөхсәт ителә. Безнең урманнар өчен яңа җәнлек мараллар, тимгелле боланнар артып 600-гә җиткән. Аларны республика җитәкчелеге тәкъдиме белән беренче тапкыр 10 ел элек безнең урманнарга җибәргән иделәр. Шул рәвешле 30-40 еллардан бирле безнең якларда чәшке, су күсесен үрчетәләр. Пышы белән кыр кәҗәләре дә арткан, ә менә кыр куяннары һәм кыр тавыклары әкрен үрчи икән. Кама тамагы, Чүпрәле, Чирмешән районнарында алар кимегән дә әле. Татарстан Республикасы Россиянең барлык регионнары арасында да биотөрлелек буенча 15-леккә керә торган регион булып тора. Һәм инде безнең Татарстанда бу биотөрлелекне саклау буенча иң төп метод, яхшы метод булып, аеруча сакланыла торган территориялар барлыкка китерү. Бүген көндә мондый сакланыла торган территориялар, табигый территориялар Татарстанның 7% алып тора. 2025 елда Татарстанның Кызыл китабын яңадан нәшер итәчәкләр. Аны 10 ел элек яңарталар. Бүген анда 631 төр исәпләнсә, бу сан үзгәрергә дә мөмкин. Кайсыдыр төр хайваннар арткан икән. Аларны китапка кертмәячәкләр.
Қызыл китаптан шулық бізде шипым деп әйткәм аны аларга була, потому что бізде күп. И Қызыл китапқа кірткәннәре дә күп. Ничә менә бу соңгы вакытта Заис Биляк. Заис Биляк ул ак куян инде, ул урман куяны. Ул поголовье бездә хәзер үсте. Авылларга, зур шәһәрләргә төлкеләр сирәк килә башлаган. Чөнки котыру авыруы кимегән. Вакцинаның файдасы бар диләр. Браконьерлык буенча узган ел 84 җинаять эше кузгатылган. 1,830,000 сумлык штраф салынган. Любой нарушение тотарга була только постоянно рейд белән. Тик рейдларга чыгарга хезмәткәрләр җитми. Узган ел 35 инспектор эштән киткән. Бу коллективның 30% дигән сүз. Моны хезмәт хакының түбән булуыннан күрәләр. Ул 18,000 сум тирәсе генә. Юлларда кыргый хайваннарны бәрдерү очраклары күп. Узган ел 158 транспорт һәлакәте булган. Андый урыннарда махсус юл билгеләре куела. Шуңа да машина йөртүчеләргә сак булырга киңәш итәләр. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Қазаннан махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар йөк озаттылар. 4 машинага тиелгән 2 тоннага якын кирәк-яракны Алга батальоны хәрбиләренә илтәләр. Азык-төлек, шәхси гигиена әйберләре, көнкүреш химиясен Татарстан десантчылары ярдәме белән туплаганнар. Бу Алга батальонына җибәрелгән гуманитар ярдәмнең 3нчесе. Яршалыда яшәүчеләр чәк-чәк пешергән, Алабуга кешеләре фонарьлар, окопта куллану өчен шәмнәр ясаган. Махсус операциядә катнашучыларга балаларының хатларын да алып баралар. УАЗ белән 2 җиңел машинаны хәрбиләргә калдырып кайтачаклар. Алгада хезмәт итүче ирнең кызы бүген үзе язган җырны башкарды. Татарстан идалга барык, иле безнең данын яулык. Иңне иңгә терәп бер-береңә, туган ягыбызны саклык. Иптәшләр, шалтыраталар, ничек әйдәге булышабыз. Бергә тырышып, инде бүген отпускта шунда гуманитарканы җыеп, үземнең егетләргә булышып, бөтен районнар безгә анда халык булыша. Минем әтием шунда буларак, мин беләм ни дәрәҗәдә булар өчен бик мөһим. Туган яклардан шундый поддержка булына. Чөнки бу әйберләр генә түгел, алар өчен бик зур мораль поддержка. Алар бик көтәләр, балалардан хатлар көтәләр. Татаринформ мәгълүмат агентлыгының иҗат төркеме Луганский халык республикасына барып кайтты һәм анда күргәннәреннән фотокүргәзмә тәкъдим итте. Ул Татмедиа бинасының 1нче катында урын алган. Күргәзмәне бүген Татмедиа җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев карады. Фотосурәтләр ЛНРдагы чын барлыкны күрсәтә ди ул. Фотосурәтләрдә җимерелгән урамнар, ярым ишелгән йортлар, тыныч тормышта яшәргә хыялланган гади халык урын алган. Алар аша халыкның хис-кичерешләрен дә аңларга мөмкин. Алар сусыз, газсыз яши. Кадрларда Татарстанның Лисичанск шәһәренә ярдәме дә күренә. Татарстан журналистларының махсус хәрби операция зонасына беренче генә баруы түгел, яңа ел алдыннан анда безнең телеканалның иҗат төркеме дә булып кайткан иде. Махсус репортажларны ТНВ каналы тамашачылары карый алды. Это просто квартира бабушки. Бу без яшәгән йорттагы 82 яшьлек әби фатиры. Ул кайдандыр утын табып шуны ягып җылына иде. Анда йөргәндә дә кеше зенәгенә басып атларга кирәк. Беркем юлны кыскартам дип ишек алдыннан кистереп үтми. Асфальттан гына йөриләр. Шуңа уңайлы ракурсны сайлау да кыен иде. Вот и ты тоже там особый ракурс не выберешь. Это настоящему ты не назовешь, наверное. Погружение в ту ситуацию, в которой люди оказались. Бу фотоларга карап, андагы халыкның нинди хәлдә калганын күрергә, нәрсәләр булганын аңларга мөмкин. Шуңа күргәзмәне күбрәк кеше күрсен иде. Что там происходит и каково жить в этих условиях. Френдекс пирамидасына керүчеләр 300 миллион сум акчасын югалткан. Казанның Вахитов районы судында бу кырын эшкә катнашы булган кешеләрнең берсен кулга алу турындагы мөрәҗәгать каралды. Тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Яшьләр җәмгыятькә куркыныч тудыручы төркемнәргә кушылмасын өчен барлык чараларны күрергә кирәк. Моның өчен җаваплы җитәкчеләр игътибарлы булырга тиеш. Татарстан Яшьләр эшләре министрлыгының еллык коллегиясендә Рөстәм Миңнеханов шундый бурыч куйды. Бүгенге көндә яшьләр өчен булдырылган инфраструктура буенча Татарстан Россиядә беренче урында тора. Балалар лагерьларына, яшүсмерләр клубларына, төрле үзәкләргә ватанпәрвәрлек, тәрбия мәсьәләсендә активрак эшләргә кирәк ди республика рәисе. Әгәр күңелсез хәлләр килеп чыгып, тәртип сакчылары җәлеп ителә икән, кисәтү эшләренең җиренә җиткереп башкарылмавын әйтә. Әйтик, берничә көн элек Казандагы сәүдә үзәкләренең берсендә яңа төркемгә караган яшьләрнең тәртип бозу очрагы теркәлгән иде. Недопустимо, что в республике
пытались поднять голову деструктивные сообщества. Мы все это поняли. Значит, у нас вот Асхат Ахмедович со всеми этими делами боролся, и допускать такие проявления больше в республике недопустимо. Сегодня в социальных сетях распространяется информация. Яшьләрнең иминлеген тәэмин итү безнең тармактагы төп юнәлешләрнең берсе. Формаль булмаган төркемнәр белән эшләү өчен комплекслы программа булдырабыз. Бүген социаль селтәрләрдә яңа субкультура турында мәгълүмат тарала. Алар агрессив акциялар оештыра. Без андый хәлләрне булдырмас өчен уяулыкны арттырачакбыз. Молодежной среды для нас безусловный приоритет. Коллегиядә күтәрелгән тагын бер проблема яшьләрнең авыллардан китүе. Рөстәм Миңнеханов салаларда да егет кызлар өчен шәһәрдәге кебек уңай шартлар булдыру турында уйларга кушты. Яшьләр эшләре министрлыгына, аграр министрлык һәм муниципаль берәмлекләр советы белән берлектә Татарстанның авыл яшьләре программасын тормышка ашыру өчен тәкъдимнәр әзерләргә кушты. Вообще пошире должна быть. Здесь и Министерство экономики в части создания рабочих мест, значит, и социальная инфраструктура, все это должно быть привлекательным для того, чтобы наши молодежь не перемещались в крупные промышленные центры. На селе тоже мы можем организовать достойные рабочие места и социальную культурную сферу, поэтому эта тема, она требует комплексного подхода. Бүген Казанда Мухтар Ауэзовның яңа китабын тәкъдим иттеләр. Танылган казак язучысының 3 әсәрен татар теленә тәрҗемә итеп, бер җыентыкка туплаганнар. Аны әдипнең тууына 125 тулуга багышлап чыгарганнар. Яңа китап белән танышу тантанасына Казакстаннан махсус делегация килде. Аны Мухтар Ауэзовның улы, мәдәният белгече, дипломат Мурат Ауэзов җитәкли. Ни өчен авторлар бу китапны татар укучысы яратып кабул итәчәк дигән фикердә. Милли китапханәдән безнең репортаж. Иң беренче эш итеп мин Мухтар Ауэзовны безнең Галимҗан Ибраһимовлар, Гаяз Исхакыйлар, Шәриф Камаллар, соңрак Әмирхан Иникилар белән бәйләп торган якларга игътибар иттем. Гөлфия Гайнуллина Мухтар Ауэзов китабын татар теленә күчерүче. Танылган казак язучысының әсәрләрен тәрҗемә иткәндә иң катлаулысы автор телен саклап калу булды ди. Беренче тәҗрибәсе генә булса да, бу эшне ярты ел эчендә башкарып чыга. Иң авыры тел белән эшләү. Мин тәрҗемәне эшләдем дә алып куйдым. Вакыт үтте. Яңадан килдем, яңадан сөттем. Китапны тәкъдим итү кичәсе татар һәм казакларның очрашу урынына әйләнде. Залга ике милләтнең дә иҗат әһелләре, әдәбият сөюче укучылар җыелды. Татар-казак халыкларының кардәшлеге бигрәк тә әдәби хезмәттәшлектә. Яңа җыентык Казакстанның тышкы эшләр министрлыгы һәм бу илнең Казандагы консуллыгы тәкъдиме белән чыгарылган. Произведение, которое мы сегодня перевели на татарский язык. Китап татар телле укучыларга ошар дип өметләнәбез. Бу әсәрдә тасвирланган вакыйгалар татарлар өчен дә, казаклар өчен дә тирән мәгънәгә ия. Безнең күп гасырларга сузылган дуслыкның ныгуын телибез. 200 битле китапка язучының 3 әсәре кергән. Үткелдәге атыш һәм шомлы заман повестләре, күк сирәк хикәясе. Мухтар Ауэзов аларны узган гасырның 20нче елларында язган. Бу әсәрләр үз халкына һәм үз милләтенә тугры язучының тирән уйланулары белән сугарылган. Мухтар Ауэзов казак телендә беренче роман эпопея язучы, драматург, галим. Аны казак әдәбиятының классигы дип атыйлар. Мухтар Ауэзов татарлар белән тыгыз бәйләнештә була. Әмирхан Еники белән аралашып яшәгәннәр, Тукай белән Галимҗан Ибраһимовны остазларым дип атый торган була. Мухтар Ауэзовның хатыны Фатыйма Габитова да татар. Ул Казакстанда туса да, тамырлары Татарстан белән бәйле була. Фатыйма ханым үзен Казан татары дип атап йөрткән. Судьба дала ей большую красоту и очень тяжелую судьбу. Үзе бик хибәр булса да, аның язмышы катлаулы. Репрессия елларында күп сынаулар үтә. Авыр вакытларында әни татар җырларын җырлый иде. Изләдем бәгърем сине, кара урманны. Память о татарской духовности. Она пела татарские песни хорошо. Бик тиздән Татарстан һәм Казакстан тагын бер уртак иҗат җимеше булдырырга ниятли. Фатыйма Габитовага багышланган фильм төшерергә җыеналар. Ә Мухтар Ауэзов китабын әлегә милли китапханәдә, тиздән республиканың башка китапханәләреннән алып укырга мөмкин. Илгиз Шакуров, Лейсан Сәйтова, Яңа Гасыр каналы.
Кәрим Тинчурин театры үзенчәлекле тамаша әзерләгән март айында бирдә спектакль дәрес күрсәтәчәкләр. Ул татар теле, сәхнә теле дип атала һәм 45 минут бара. Бу әсәр нигездә балалар һәм яшүсмерләр өчен сайлап алынган. Артистлар уены аша яшь тамашачы туган теленең кулланылыштан төшеп калган сүзләре белән танышачак, аларның мәгънәсенә төшенәчәк. Бу әсәр ярдәмендә балаларның сөйләмен алынма, чит ил сүзләреннән арындырырга, туган теленең камиллеген күрсәтергә телиләр. Премьера 10 мартка билгеләнгән. Bizning балаларның башына уен рәвешендә татар теленең нәфислеген кертеп калдырыр дип уйларга. Мөкиббән дигән сүзне менә кем әйтә бездә? Аны нәрсә икәнен дә белмиләр. Мөкиббән киттем диләр инде. Күп алар, андый сүзләр бик күп. Шәршәмбе шундый яңалыклар алып килде. Рекламадан соң иртәгә көнгә һава торышы белән Эльвина Насыйбуллина таныштырыр. Аннан соң хоккей матчы башлана. Бүген хәл иткеч уен. Бозда Казанның Ак Барсы белән Түбән Каманың Нефтехимига очрашачак. Гагарин кубогы өчен ярышларны ачып җибәрәләр. Яңа җырлар, шәп юмор, Салават җыр театры Чиләбе шәһәрендә. 5 март Железнодорожников мәдәният сараенда 34-нче сезон концерт тамашасы. Башлана 17 сәгатьтә. Хороша рассада с удобрением Здравень. Здравень для рассады. Идеальная подкормка. Да, со Здравнем хороша рассада. Хорош будет и урожай. Кадерле тамашачылар, 2023 елның 10 мартында Камал театрында Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Ринат Таҗетдиновның юбилей кичәсе үтә. Программада спектакльләрдән өзекләр һәм актерның иҗатташ дусларынан котлаулар. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Уважаемые жители Республики Татарстан, у вас есть возможность полностью списать свои долги. Вам поможет Банкрот-центр. Не теряйте времени. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Һава торышында сизелерлек үзгәрешләр юк. Җил генә үз юнәлешен һәм тизлеген үзгәртә. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш Бөгелмә баулы Ознакайда явым-төшем көтелә, температура -7 градус тирәсе булачак. Төньяк-көнчыгыш районнарда Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада болытлы һава, кар фаразлана, уртача 6 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук кар явачак, температура уртача -8 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава, явым-төшем көтелә, уртача 7 градус салкын. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава, урыны белән кар явачак, 5 градуска кадәр салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта явым-төшем ихтималы зур, температура -6 градус тирәсе булачак. Юлларда бозлавык бик игътибарлы һәм сак булыгыз. Җомга температура бераз күтәреләчәк дип фаразлана. Җитди явым-төшемнәр көтелми. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава, кар явачак, 7 градуска кадәр салкын. Җил көнбатыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 743 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 81%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыйбуллина. Сау-сәламәт булыгыз.